Хайырлы көннәр сезгә, кадерле тамашачыларыбыз, исәнмесез? Өлкә телевидениесе каналында минем илем тапшыруының чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Киләсе атнада, ягъни 1 октябрьдә, без, мусульманнар, ураза аеннан соң зурлап Гаит бәйрәмен билгеләп үтәчәкбез. Рамазан аенда һәрберебез мөмкин кадәр ураза тотарга, изге гамәлләргә, гыйбадат кылырга омтылабыз. Яшьләр дә бу айның әһәмиятен исәптә тотып, вакытын файдалы итеп үткәрергә тырыша. Бүгенге көндә ислам дине игътибар үзәгендә, бигрәк тә яшь буын вәкилләре динебезнең тарихы, йолалары һәм бәйрәмнәре белән ныклап кызыксына, өйрәнә, аның асылын башкаларга ачарга тырыша. Әле без Рамазан аен тиешле дәрәҗәдә үткәреп җибәрү нияте белән яшибез. Яшьләр дә өлкәннәргә ияреп ураза тота, мәчетләргә йөри, аң белем өсти. Бу көннәрдә яшен оешмасы белән бер төркем яшьләр танышу максатыннан өлкәбездә урнашкан мәчетләргә юл тотты. Цель – ознакомить молодежь с мусульманскими центрами Среднего Урала, то есть со всеми мечетями, которые есть в городе Екатеринбурге и близлежащими городами, просто познакомить, показать, где это находится, чтобы все мы познакомились, стали единой общиной, а не разрозненной, что тут Березовский, там Екатеринбург, что все были вместе. Иң элек кызлар һәм егетләр шәһәребезнең үзәк мәчетенә тукталды. Мәчет хуҗасы Сибагатулла хәзрәт яшьләрне аң белемгә өнди, җомга кебек изге көннәрнең әһәмиятен ача. Биредә Урал карчыгасы дигән исем астында чыгып килгән гәзитен тарата. Яшьләрнең дә сораулары җитәрлек. Бу рәвешле бергә җыелып, һәр көнне мәчеткә килеп булмый, барысын да беләсе килә. Шулай итеп, үзәк мәчет белән әлегә саубуллашып, юлыбызны дәвам итәбез. Менә шулай, яулык бөркәнгән кызлар тыйнак кына сәлам әйтеп, ир-егетләр куллар биреп исәнләшкәч, Березовскийның алтын мәчетенә бисмилла белән аяк басалар. Гадәттәгечә, мәчет имамы Рәдифулла хәзрәт ачык йөз белән яшьләрне түргә дәшә. Махсус яшьләр белән очрашырга мәчет төзелешендә актив катнашучыларның берсе Әдип абзый Сиддиков та чакырылган. Ул мәчет төзү эшенең ни дәрәҗәдә мәшәкатьле дә, саваплы да, рәхәт тә икәнлеге турында бәйнә-бәйнә сөйли. Һәм мәчетнең ерактан ук нур бөркеп утыруы имамнан тора дип белдерә. У нас мечеть не пустует, потому что Радифулла хәзрәт у нас сразу с первых дней наша стала. Березовский, хотя родился в Каменской власти. Это немаловажно. Мәчеттән бер вакытта да халык өзелмәве, Рамазан аенда көндә диярлек ифтарлар үткәрелүе турында сүз барган иде инде. Фикерне куәтләп шуны әйтәсе килә. Биредә яше, карты бергә дини укуларга, татар телен өйрәнергә бик теләп йөри икән. Һәм бүген менә яшьләр оешмасы өлкәбезнең тагы бер күркәм Аллаһ йорты белән танышып, бик күп мәгълүмат туплап китә. Мечеть – это место, дом Всевышнего, это место там, где Всевышнему поклоняются, и поклоняются и языком, поклоняются и сердцем. И если хочешь пообщаться с думающими людьми, без вредных привычек, куда ж идти-то еще? То есть не в кабак же идти. То есть люди, поскольку все здраво рассуждают, с ними просто интересно общаться. Потому что у нас же мечеть – это все-таки социальный центр. И вопросы, которые у нас затрагиваются в мечетях, они не только о том, что как правильно прочитать молитву или как правильно взять омовение, а вполне серьезные вопросы, которые волнуют каждого из нас. Билгеле булганча, мәчетнең барысында эшчәнлеге уртак. Алай да һәрберсенең үз мәнфәгате, үз юнәлеше һәм яшәү рәвеше бар. Моны яшьләр дә ачык сизә булса кирәк. Алга таба кайсы мәчеткә юл чыгар, анысы билгесез әлегә бу проект дәвам итә. Яшьләребезнең мондый дини рухы сүнмәсен дип кенә телибез.